Selam dostlarım. Hayalleriniz nesi? Yakşı mı? Minikler, barıhla yakşı. Şuraya. İnme bal. Yılan yemişler gel. Yılan. Şuraya. Şuranın gayetli indi bal, evet. Tek. Akıllı yılanı, heybet kine yılandı. Tek. Şuraya nimet beyte turgaynalı ol. Eğer de karşına yılan ısıraha, onun aldına ak yapmaya yerge, ya bulmaha katık mı hüt mü koyurga kerek. Berriheli aldım da yok. Tek. Sen dönük uyla. Hem bik başlaydık. Tek. Kitabı Ma taptım. Yılanlar turağında bir kıskağına məğlumat. Dünyada 2600 yılan türü bildiği. Ulardan kabırgaları 145 parga tiklem yetüğü var. Yılan erge tirele hareket etüse her yen eyehinin de ten temperaturaha ninde ikendigin küre iken. Şuğa küre ular karangılala rahatlanıp hunar ite. Bakhan yılanlar bar məglumatı tele yardımında ya. Şuğala onlardan asıldağı her vakit korkunç yöne diyende anlatmayı. Mesela Hollywood kinolarında yılanlar, anakondalar kişilerge birinci bulup taşlana. Sın barlıkta yılanға тимәһәң, ular da birinci bulup taşlanmayasa. Alo, iyi. Men fənnini kuydu bulamın. Şulay məni? Yaray. Dur, rəhmətlər sizə, rəhmətlər. Көріп тұрам ki. Болды, anlaşıldı. Yaray. Tek, matur qayımdыңla. Бұл иптәш біздің фәнни лабораториябызға бүлә икән. Түрлі тәҗрибәләр үткәргәндә, асыштар өйрәнгәндә, әлбәттә, табигать яниярлары безгә һәр сак ярдәмгә килә. Изләгән дусларым, безнең тапшыруда ниндәй генә хайвандар булманы. Бына шуларның береһе безнең бүгенге йылан. Yılanlardan sağığı kişi ömrüne xavf tugdurhala, onlardan faydalı bir hesap. Dostlarım, qarşığızga yılan kelip sıqa, to'xtag'in hali. Isnibda. Qarşığızga yılan ısıraha ne işler ekan, ha? Men qarşıma yılan kelip sıqa qasam. Menga yılan qarşıma kelip sıqa təpəylərimdə yaltıratıp qasır edim. Yılan qarşıma kelip sıqa men әлбәттә qasam. Әллә, bunday қиын халга қалған жоқ әле. Yılan qarşıma kelip sıqa bələkəs vaqtda taşman ırğıta turganda хәзер qasam. Ular әлбәттә мен ağaç başına menirdim de ular ağaçtan yemişlerin verirdim. Bir zaman men orman boylap yelak yerге ketip baraydım. Al ketip bargan saqta qarşıma bələkəy gene şunday taş baş deyər indi bizning yaqta, Doğan yaqtarında yılan kelip ısırandı. Men de bələkə bolğas inşallah. Eң başta oyum өлтірейм дегенім. Адақ менге өлеселерім хөлей тұрғанлар ол саққа кеше аңдан яда деп хөлей тұрғанлар. Шуға көре мен башта өлтірге болдым да адақ қорқышымдан қастым, һәм бүтән ол елек артынан йөрүмәнем. Dostlarım, cevaplarınız için zor rəhmət. Хәзер инде фәннүниктіңдә кәгештәрен тыңлап алыгыз. Бар, дускайым, йөрүп ал. Кимерүселәр, ягъни кумактар, сызкандар менән көрәштә ярдәм итәләр. Йыландарның агыуы дарулар эшләүсендә кулланыла. Шулай ук мукса һәм кайыш теккәндә лә уларның тиреһен тотыналар. Һуңгы мәлдә йыландар ярдәмендә авыу да модага инеп китте. Кайһы бер батыр йөрәклеләргә массажның был төре бик тә охшай икән. Йыландар һөйрәлүселәрнең тәңкәлеләр отрядына карай. Улар Антарктидадан башка Ер шарының бөтә континентларында ла осрай. Йылан үз-үзен хаклар өчен тешләй. Яки ашагыһы килгәндә корбанын үлтерер өчен сага. Әйткәндәй, йылан саккан ерде эшкәртеп, вакытында кирәкле вакцина эшләгәндә күп кешене коткарып калып була. Шуга ла тиз ярдәм капсыгына, ягъни аптечкагызда
бар сараларды ла халып йөртегез. Урманга сыкканда уңайлы һәм аякты каплап торган аяк киеме киегез. Йылан сага калһа, баш авырту, тән температураһы күтәрелү күзәтелә. Гадәттә тешләнгән урын аяк тәңгәленә туры килә. Сагылган урындан йылан агуы бөтә тәнгә тарылып китмәһен өчен жгут яки яулык белән уратып бәйләргә кирәк. Шулай ук шул урынды кыбырлатмаенча гына ятырга һәм йылы сәй эсергә кирәк. Башлай дусларым. Йыланды төрле музыка коралдарында уйнап, арбап, гипнозлап була диләр. Һез шуга ышанаһызмы, юкмы? Ничек уйлайһығыз? Йыланды арбап буламы? Йыландарды арбап була. Ол кызыл төс күрәтсәң, алар касалар. Улар хаңгырау, шуның өчен мен йыландарды арбатып булмас дип уйлайм. Була, оларга корайм, корай көн уйнаһаң, олар Yine yarata başladılar. Yılan da arvar üstün. Uyduğuna yılan bulur gerek. Әллә нык матур булһаң булалар инде. Матур булһаң улар һине ярата башлыйлар инде. Уларга конфет, печенье берһәң тыңлашалар дип ишеткән. Йыландарды уйдым арбап карагам юк. Әмма арбап торырга кирәкмәй дип уйлыйм, яшәндер. Минеңсә уны арба булмай. Бәләкәй сакта гына арбарга уйдарым бар ине. Хәзер анда уйдар башка кергән юк. Исләйм бер заман шул миңа достарым һөйләгәннәр бәшмәк менән уны арбап була дип. Шунар мин көн буена йөренем шул урманда йылан арбаем дип шул бәшмәк тотып. Шуан белмәйм, бәшмәк халаһың да ти ул шул килә инде. Адак мин шунда йөренем исәргә шәймәк. Килмәне. Циркта флейта уйнап, йыланды битүсләрдә күргәнегез бармы? Улар көйдә иште беймәй икән, ә тик уйнаусының хәрәкәтләрен генә кабатлайлар. Вәт. Бұл көйдә дусларым һез генә ишетә аласыз. Ә хәзергә һау булыгыз. Әйдә дускайым, һиңа ла ял итәргә вакыт. Безгә китәргә. Уйды безнең лабораториябызга керергә. Аны шул. Әйдә. Килә ошыңга чиклем. Һау булыгыз дусларым. Хәләмәт дөньяга килегез, кызлар, малайлар. Бергә күңелле буласыз. Эфирда галәмәт йөгрегез, шәбәррәк дөньялагыз, кызыктарды белергез кидеррәк. Һөнәрмәндәр, белермәндәр бар микән арагызда? Һездә нинди яңалык бар? Белербез хатыгыздан. Шура сакыр кидеррәк булыгыз. Шура сакыр балаларды. Хәләмәт дөньяга килегез, кызлар, малайлар. Табигатьтән аерылһаң, катымыгы итермен. Шура агаң яклы булһаң, сер яугагын үтермен. Һөнәрмәндәр, белермәндәр бар микән арагызда? Һездә нинди яңалык бар? Белербез хатыгыздан. Фукыр шура нәк шулай дөрес әйтәһең. Барыһында белгем килә. Җир шары шакмак микән? Фәнуникты айга осырһаң, кире төшәлер микән? Һөнәрмәндәр, белермәндәр бар микән арагызда? Һездә нинди яңалык бар? Белербез хатыгыздан. Киләле монда, киләле.